15 майдан Зейде yazgı сезон 2021 ярминкесі старт алды. Онда ағашлар, шешеклер, жилек жеміш һәм яшелчә культуралар үсентеләрен, кара туфрак, бакча инвентары, авыл хуҗалыгы техникасы сатып алу мөмкинлеге булды. Тәлгат Гарипов ярминкәгә берлеген үсентеләр алып килгән иде. Менә мин ежевика үстерәм. Бакчада вообще әйбер үстерергә шундый яратам мин. Җыярга яратмасам да, үстерергә яратам инде. Короче, менә шушы ежевика белән баш киләм инде, тоже алма агачлар прививка ясыйм. Bütün нәрсә прививка ясап, агач үстерәм шулай. Менә 8 штукка хәтле үсә ул, 8 штукка. Ел сайын bir çilekten artık җыела. Только көн сайын. Сәүдә рәтләрендә продукцияләрне албистәсе Чыбыклы, Югары Пәнәче, Аксар авыл җирлекләре районның крестьян фермер хуҗалыклары тәкъдим итте. Кыскасы, ярминкәдә орлыктан алып, үсентеләр, матабулыкка кадәр бар иде. Моннан тыш тирес, комбикорма, ошлама, крөк, чилек алу мөмкинлеге дә булды. Зей мәдәният хезмәткәрләре ярминкә кунаклары өчен концерт номерлары күрсәтте. Бирдә ял итеп, чәй эчеп алу мөмкинлеге дә булды. Рәзинә Кашапова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.